Хайырлы ерте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Чулпан Әмири. Бу атнада Мәскәү-Казан автотранспорт юлының чираттагы участогы файдалануга тапшырыла. Бу турыда Россиянең транспорт министры ил президенты Владимир Путин белән очрашуда сөйләде. Шулай ук куркынычсыз һәм сыйфатлы юллар проектын тормышка ашыру белән дә таныштырды. Татарстанда илкүләм проектлар буенча төбәк трассаларында, шәһәр магистральләрендә ремонтлау эшләре бара. Хәзерге көнгә куркынычсыз һәм сыйфатлы юллар проекты нигезендә планлаштырылган барлык эшләр тәмамланып килә. Ул 90%-ка башкарылган инде. Азнакайда ишек алды бәйрәмнәре гөрләп бара. Аның чираттагысы Шәйхетдинов урамындагы 9-нчы, 11-нче, 15-нче йортлар ишек алдында узды. Ул безнең ишек алды республика программасы нигезендә төзекләндерелгән. Әлеге программа буенча быел районда 33 ишек алды яңартылган, моңа 320 миллион сум акча тотылган. Барысы да уңайлы, заманча, халык өчен эшләнгән. Балаларга уйнау, өлкәннәргә ял итү өчен дә махсус урыннар булдырылган. Инде традиция буенча үзебезнең халкыбыз белән шулай бергә очрашып, шулай матур итеп бәйрәм итәбез. Шушы ишек алды программасы буенча менә 2-3 елда тагын Алла бирсә, без инде бөтен шәһәрдә, Актүбәдә, авылларыбызда бөтен ишек алларын төзекләндерәбез. Монда халыкның кәефе бик яхшы, алар инде бик тә рәхмәтле. Безгә төзелгән әйберне, эшләгән әйберне сакларга кирәк. Әйтәм, барлык азнакайларны тәбрик итәм. Шушы ишек алдында яшәүче үзебезнең азнакайларны тәбрик итәм. Әкият, риваят үрнәкләре үзенчәлекле халык уен коралларының һәне. Башкалабыз тамашачылары далада урнашкан ил халкының музыкаль үрнәкләре белән танышты. Казакстан мәдәнияте көннәрендә Муса Җәлил исемендәге Академия опера һәм балет театрында сәнгать осталарының гала концерты узды. Казан тамашачылары алдында Казакстанның атаклы осталары, иҗат коллективлары чыгыш ясады. Курмангазы исемендәге халык уен кораллары оркестрының чыгышы бизәк өстенә бизәк булды. Сәхнәдә казак, чит ил композиторларының классик һәм хәзерге заман әсәрләре яңгырады. Шулай ук опера һәм балет театры фойесында Казакстан рәссамнарының картиналар күргәзмәсе оештырылды. Экспозициядә барлыгы 28 әсәр тәкъдим ителде. Казакстанның Россиядәге мәдәнияте көннәре барышында шулай ук Әстерханда мәдәни мәгариф чаралары узды. Казакстанның Россия Федерациясендәге мәдәният көннәре Мәскәүдә тәмамлана. Безусловно, очень значимое событие для истории дружбы наших народов. Вы знаете, что особенно для Татарстана казахский народ – это братский народ. У нас очень много общего, и начиная с наших выдающихся деятелей. Сегодня очень важно выстраивать эти коммуникации, выстраивать эти связи, но для нас еще очень важен факт, что казахи, казахская музыкальная культура, они очень бережно сохранили свою музыкальную традицию. Башка темаларга. Республиканың күп кенә фермерлары авылга дәүләт ярдәме программаларын дәвам итү мөмкинлекләре турындагы яңалыкларны түземсезлек белән көтә. Республика проектлары инде берничә ел эшли. Йөзләгән крестьян фермер хуҗалыгына булышалар ит, сөт һәм башка терлекчелек продукциясын җитештерәләр. Әйтик, Мамадыш фермерлары ничек эшли? Районнан безнең репортаж. Илназ Габидуллин абыйсы белән бергә 3 ел элек фермер булырга карар иткән. Беренче грантны мөгезе эре төрәкләр үчетүгә атканнар. 1 елдан соң сөтчелеккә юнәлдерелгән тагын бер субсидия алганнар. Хәзер Түбәнсен авылында 150 башка исәпләнгән сөт фермасы эшли. 3 машина белән сыер саву операторлары эшне тулысынча башкара. Ашлык үстерү өчен үз чәчелү җирләре, техникалары бар. Көн саен 1200 кг сөт савыла. Иң мөһиме, көн саен кулга төр акча керә. Менә дәүләт ярдәме булса, фермерлар яши инде, алга таба да. Булай гына авыр бит, менә техникасы да авыр, бөтенесе кирәк, тракторы кирәк, менә комбайн алырга да, менә планда бар алга таба. Барысы да акча, шуңа күрә дәүләт булышлыгы белән генә була инде без. Тырышабыз үзебездә. Күрше Хатмыш авылында тәҗрибәле белгеч Нияз Шәмсетдинов фирмасы тулы куәтенә эшли. 10 ел элек ул туган авылына күченеп кайта, мәчет төзи, чишмәләрне төзекләндерә. Аткан грант ярдәмендә заманча сөт блокларын торгыза. Блок өлкәсеннән 100дән артык тонна кайтарта. Хәзер малларның баш саны 2 тапкырга арттык. Тотындым, малай бар. Мин хәзер ничек диләр әле? Советник. Ну, әле шабырга туры килә барбыр.
Көн сайын һәр сыйырдан 20 килограмм сөт савыла. Фермер моны шик түгел дип саный. Нияз Шәмсетдиновның әйтүенчә, иң зур проблема барлык яшьләрендә авылда эшлисе килми, хәтта яхшы эш хакында кызыксындырмый. Минем беренче мечта, мен аны бер генә әйтмәдем. Авыл бөтенләй беткән инде хәзер менә мәчетләр салып куйгач, чишмәләр, сабан туйлар үткәрәбез без монда. Бер 6 ел менә пандемияда гына булмады. Быел булды. Авылда бетерәсе килми. Мин шундый кеше авылда бер олы кеше үлсә дә күңелләр тула мин. Авыл хуҗалыгы җитештерүе әкренләп үсә. Нияз Шәмсетдиновның улы Дамир үзенә ат үрчетүгә башка грант аткан. Атлар якында гына. Ә шушы көндәрдә гаилә ит, сөт ашамлыкларын әзерләү өчен кечерәк эшкәртү цехын ачарга ниятли. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Владимир Юрков, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы. Буа шикәр эшкәртү заводында шикәр чигендерен кабул ителә башладылар. Завод яңа сезонга яхшы итеп әзерләнде, технологик җиһазлар яңартылды, чимал үстерүне камилләштерделәр. Туфракны эшкәртүнең интенсив технологиясе ярдәмендә буа аграриялары ел саен тамыр культурасыннан югары уңыш ала. Бу сезонда уңыш гектарыннан уртача 400 центнер булыр дип көтелә. В этом году 8000 гектаров у нас посеяно сахарной свеклы, вырастили до площади 8000 гектаров сахарной свеклы. И ожидаем в среднем около 400 центнеров с гектара, около 290-300 тысяч тонн сахарной свеклы. Бу атна ислам дөньясында да узган вакыйгаларга бай булды. Әйтик, Россия Ислам институтында 11-нче Якупов укулары үткәрелде. Бүген исә Ислам нуры дип исемләнгән мөселман мәдәнияте күргәзмәсе уза. Шулай ук республика районнарында яңа мәчетләр ачылып тора. Булар турында Җомга сәхифәсендә Мөршидә Җиһан таныштыра. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Россия Ислам институтында 11-нче Якупов укулары үткәрелде. Быел фәнни-гамәли чара Мөхәммәдия мәдрәсәсенең 140 еллыгы, Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгына багышлап уздырылды. Якупов укулары Татарстан мөфтияте, Россия Ислам институты, Казан Ислам университеты һәм Мөхәммәдия мәдрәсәсе тарафыннан оештырылды. Конференция барышында танылган дин әһелләре, галимнәр, дәүләт һәм җәмәгать эшлеклеләре Вәлиулла хәзрәт хакында истәлекләре белән уртаклашты. Аның фәнни һәм дини мирасын өйрәнү һәм яшь буынга җиткерүгә багышланган чыгышлар ясады. Мәчет ул Аллаһ йорты. Тарихта да авылларның дәрәҗәсе аның мәчет мәдрәсәсе булуы белән билгеләнгән. Буа районының Исәк авылында яңа мәчет 1998 елда төзелгән. Мәчет чагыштырмача яңа булса да, авылның тарихы озын. Беренче чыганаклар 1686 ел белән теркәлә. Исәк авылында заманында 2 мәчет, 2 мәктәп, 2 җил тегермәне, ярма яргыч, 2 вак төякләр һәм 4 бакалей кибете эшләгән була. Әлхәмдулилlah, инде безнең районда 63 мәчетебез бар, әлхәмдулилlah. Буада гына 8 мәчетебез бар, әле мәчетләр төзелеп бар, Аллаһка шөкер. Мәчетләргә анарга инде хаҗәте бар. Көндәлектә җәмәгать намазларына йөрүчеләр азрак булса да, җомгага арта ди авыл имамы Харис хәзрәт. Авылның киләчәге менә хәзерге моментта бераз өмет дип әйтә алам. Ник дисәгез, Ирек Закиров вакытны кофе ясады. Аннан хәзер мәктәптә шибинный фабрика ясап җибәрдек. Үзебезнең халыклар әкертеңне әҗрәп шулай. Мәчеттән туктамасалар, мәчет ябылмаса, дин бетми инде. Исәк мәчетендә ел сайын төбәк ара мөнәҗәт фестивале үткәрелә. Яшьтән ярата торган идем мин мөнәҗәт тыңларга. Күршемдә генә бик дини бер әбием бар иде. Ул гел бусагасыннан чыгып, искәмиясенә утырыр иде, матур-матур мөнәҗәтләр әйтеп утырыр иде. Аннан атып калганнарны әйтә торган булдым. Аннарысын әкренләп үзем иҗат итә торган булдым. Дини һәм мәдәни оешмаларның бергәләп эшләү нәтиҗәсендә Исәк авылында тәрбияви әхлакый чаралар даими үткәрелеп килә. Бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Иман йортларынан азаннар яңгырап торсын. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Хөрмәтле телевизор караучылар, бу атнага яңалыклар чыгарылышы тәмам. Рекламадан соң эфирне Хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Әмин Чулпан Әмири бүгенгә сезнең белән сау булашам. Сау булыгыз.